Әтем белән әнием Денис авылынан, үзем мин шәһәрдә туып үстем. Үзем мин шәһәрдә туып үстем. Они на колонку. Мәдәният академиясының бию бүлеген вазифам белән бетердем. Бүгенге көндә Яктылык мәктәбендә дәресләр бию алып бара. Йылдыз бию театрында төрле яшьтәге балалар бар. 3 яшьтә һәм 16-га яшькә кадәр. Без төрле фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашып алабыз һәм беренче урыннар, грант-призлар алабыз. Минем битте. Ничего yılında işlesin? 3 ел. İşin işi. İş oldu mu? Он поел эти лайны. Должен пойти. Гафы 300. А? Гафы 300. Детей кричать же это нормально. Әзінә баштамақ. Сен не посетил? Мин үзем монда туып үстем. Әтәни Шынтал районы Денис авылында. Хәзер сезгә бию күрсәтәм.